9 сыйныф укучысы Адикаева Хава, Муса Жәлил җырлары. Җырларым, сез шытып йөрәгемдә ил кырында чәчәк атыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хаккыгыз. Сездә минем бөтен тойгыларым, сездә минем керсез яшьләрем. Сез үлсәгез, мин дә онытылырмын, яшәсәгез, мин дә яшәрмен. Мин кабыздым җырда ялкын итеп, йөрәгем һәм хаклык кушканны. Җырым белән дусны иркәләдем, җырым белән җиңдем дошманны. Алдый алмас мине түбән ләззәт, вак тормышның чуар пәрдәсе, шигъремдәге чынлык, ут һәм сөю, яшәвемнең бөтен мәгънәсе. Үлгәндә дә йөрәк туры калыр, шигъремдәге изге антына. Бар җырымны илгә багышладым, гөмрümне дә бирәм халкыма. Җырлап үттем данлы көрәш кырын, җырлап килдем тормыш языма. Соңгы җырым палаш балтасына, башны тоткан килеш языла. Җыр өйрәтте мине хөр яшәргә һәм үләргә кыю ир булып. Гөмрем минем моңлы бер җыр иде, үлемем дә яңрар җыр булып.